Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Исәнмесез, минем исемем Минязова Энҗе. Без бүген Бөек Ватан сугышы ветераны Фәзлиәхмәтова Хәнифә Фәзелбәк кызы янына килдек. Халык күп җыелган. Барысы да кайсы ерлый, хатын-кызларның да, ирләрнең дә, кайсы көрәшә, кайсысы төрле уен күрсәтә. Шундый ямьле. Ә без инде кызлар кайдадыр почмакта безгә гармун уйныйлар, биибез, шулай йөрибез. Шул вакытны Внимание, внимание! Бер, тагын әзрәк. Внимание, внимание! Туктадым, ниләр, музыкалар туктады. Говорит Москва, сегодня ночью в 4 часа немецкие фашисты напали на нашу страну. Война началась. Фу, тетрәдек. Война началась дигән сүзне ишеткәч, бөтен хатын-кызлар елый башладылар, ирләренең муеннарына асылыналар. Ә без инде үз-үзебезгә итеп шул кадәр кыенсынып, куркып инде сугыш Сугыштан куркабыз бит инде. Укыганда ук уже сөйләйләр инде сугышның алама икәнен. Хенкель 111, Мессершмитт, Фокке-Волев дигән самолетлары, дүрт самолетлары Сталинградны бомбить итәләр ие, без барганда ирләр саклыйлар ие Сталинград шәһәрен. Ирләрне икенче эшкә күчерделәр, шул урынга кызлар калдылар. Кызларны алтышар кыз пост дип атала, землянкасы бар. Аларда окоплар казыганнар. Соңыннан үзебезгә казырга да туры килде, күченеп йөргәндә. Ни безнең ни гомер окопта уза. Рота батальонда сез хезмәт иттегез. Башкириядән 3746 кыз, бер батальон Сталинград шәһәрен әйләндереп алган. Алты пост бар, ике километрда алты пост, ә алты кыз, бер пост. Постларга номер бирелгән. Безнең пост 45 нче пост. Бу 45 нче постта алты кыз идек. Бу кызлар Ны 41 нче елны килгән немецләр килү белән болар эвакуировать ителгәннәр Башкириягә. Еврейка кыз Тамара Ратнер. Алла Мартинова украинка, Беларусь кызы Садохина, татарка Хәнифә Фазлыйәхмитова. Ул самолетлар төне, көне, минут юк, өчәр, дүртәр очып килә немецләр самолетлары. Без зенитчицалар булып хезмәт иттек. Безнең хезмәт Самолетларны күзәтү һәм зенитка белән зениткага хәбәр итү. Безнең отдельный женский батальон. Үз башымнан үткәрдем. Ул. Белоруссия җирләрен, Украина җирләрен үткәндә карап торган өйләр җимерелгән, бомба ташлап җимергәннәр. Без барып җиткәч, баздан балалар чыгалар, баздан балалар чыгып, дайте Христа дип ашарга балакайлар сорыйлар. Булган, булган сыныкларны бирәбез. Сезгә исәнлек, саулык, тазалык теләп калабыз. Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.